Бишектән үстерү бишек җырынан башлана. Масуру Ибука 3 яшьтән инде соң китабында кечкенә балага тәрбия турында диелә һәм шул вакытта бала күп нәрсәләргә өйрәнергә мөмкин. Әнием минем педагогикада 20 ел эшләгән кеше. Аннан инде ул радиога күчкән. Мин Казан дәүләт гуманитар педагогиканың музыка факультетын бетердем. Анда татар җырларын, фольклорын, тирәнтен өйрәнеп булды. Кинәт ширләп киттем, авыруым булды. Тулысынча дәвам итеп булмады бу шөгылемне. Ә инде балам тугач, аңарга китап эзли башладым, китаплар карадым кибетләрдә. Ләкин алар кирәкле сыйфатта әзерәк булган. Шуннан минем дә китап чыгарасы килде. Мисал өчен күрсәтәм сезгә аларның иллюстрацияләре белән такмазалар.